Хайырлы күн, хайырлы кис, хайырлы төн. Мин Алмаз һәм бу безнең яңалыктарның 3-нче сыгарылышы. Бу агна авто яңалыктарга бай булды. Киттек. Башкортстан кешеләренә бер көнгә автомобильләрдән баш тарту тәкъдим ителә. Шулай итеп, ел һайын бөтен дөнья 22 сентябрьдә автомобильләр көнен байрам итә. Мин үземнең тагы бер акциямны тәкъдим итәргә теләйм. Бер көн булһа ла юлларда һүгенмәскә. Ул ошылайрак булыр ине. Һүгенмәйм, ярамай. Ехала со 110 км. Саша, стой! Һүгенмә. Саша, мин бит башкортча һүгенмәйм. Урысча һүгенмә. Яңрак бер кызык яңалыкка тап булдым һәм нык аптыраным. Өфөнең Калинин районы суды 25 яшьлек егеткә хөкем сыгарды. Ир егетте автобус тукмаган өчен тоттылар. Был егетте 7 айга каты режимдагы колонияга ултырттылар. Мин был ирде колонияга ултырткан өчен кайгырмайм. Уның кем икәнен белгәнгә ныграк кайгырам. Уның исеме Джон Коннор. Ул машиналарга каршы булгандарның башчысы. Ул безне башкорт терминаторларыннан коткарыр өчен киләсәктән килгән. Үзенең башлаган эшен тамамлар дип өметләнәм. Соңгы яңалык Башкортстан Ер байлыгы министрлыгыннан. Был министрлык хөкүмәт куллануында булган автомобильләрне сатуга чыгарды. 10 сентябрьдә үтәсәк аукционда 2 хөкүмәт номерлары булган Mercedes-Benz машиналары сатылачак. Бронялы бер машинаның башлангыч хакы 1 миллион 250 мең сум. Мин дә бына был акциягә катнашырга уйлагайным, хәтта аксалы я башлагайным, тик бына иртән бүтән аксага шаурма сатып алдым. Ысын әйткәндә, бронялы машиналар ул понт өчен генә инде, үзегез беләгез. Аллам хаклыгын дигән наклейка ябыштырһаң, файдаһы күбрәк була. Лайктар куягыз, комментарийлар калдырыгыз, каналыбызга язылыгыз һәм кызыклы яңалыктарга тап булһагыз, миңа ибәрегез. Хау булыгыз.